Хәерле көн, дуслар! Без бүген улларым белән Резидамны, кызыбыз Мәрьямне алырга барабыз. Тик күңелдә бер бәйрәм хисе юк бу Мәскәү яңалыкларыннан соң. Чыннан да бүген илебездә зур траур, дуслар. Иле менә нәрсә әйтәсе килә? Илләребез тыныч булсын ие. Шушы балаларыбыз, шушы җир шарының матурлыкларын күреп яшәсеннәр ие. Бар нәрсә дә бар, җәмәгать. Бар нәрсә дә бар. Ашарга ризык бар, торырга урын бар. Аллага шөкер, матур яшибез. Тик күңелдә тынычлык юк. Шушы теләкләрне тели-тели бүген кызыбызны алып кайтабыз инде, илләребез тыныч булсын иде дип. Нәрсә соң ул бәхет? Әйтегезче. Кемнәр ничек күрә? Ул бәхетне.